Яшьләр вакыты автобусы бу көннәрдә Татарстан районнары буйлап йөри. 25 августта автобус Зей муниципаль районына да килде. Автобус юлаучылары очрашуны оештырган Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы, республиканың яшьләр берләшмәләре лидерлары, активистлар. Наша задача рассказать о том, какие возможности для молодого человека есть в республике. Безнең бурыч яшь кешеләргә Татарстанда нинди мөмкинлекләр, нинди ярдәмнәр булу турында сөйләү. Конкурслар, грантлар, республика программалары, уңышлы проектлар белән таныштырабыз. Районда яшәү өчен уңайлы шартлар тудыруга җәлеп итү юлларын эзлибез ди Кадрия Бугрова. Шул рәвешле Зей яшьләренә проектлар аша үз мөмкинлекләрен күрсәтү форсаты тудырылды. Зей яшьләре бу көнне берсеннән-берсе мөһимрәк 11 проект яклады. Минем ишегалды лагере мәгариф программасы белән Ростислав Ладышкин җиңү яулады. Бу балаларга йорт яннарында гына лагерь атмосферасын тыю, ял күңелле булсын өчен яхшы мөмкинлек. Максатыбыз Зей яшьләренә программалар, конкурслар, проектлар турында сөйләү. Зей яшьләре бик актив, бик креатив. Акция кысаларында егет кызларга әйләнә-тирәдәгеләргә булышырга яратам. Иҗат бу минем хакта, фәндә үсеш алам, идеям бар, ресурслар эзлим, үз бизнесымны үстерәсем килә, без яшь гаилә, яшь аграрий, үз фикерләрен тормышка ашар, иҗат һәм мәдәният стендлары янында мәгълүмат бирелде. Төрле өлкәләрдә үзеңне табу, эшкә урнашу, проектларны тормышка ашыру өчен грантлар алу мөмкинлекләре турында сөйләнде. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.